Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala abdihi ve rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve tabi'ihi mecmaîn. Hem mana shu 3 yil davom etgan blokada Abu Talibning bikniq salomatligini qoqshata. Ul bulay da endi qartliqqa erishgan kishi bilan shunga ustab shu 3 yil bo'yi davom etgan ochliq ul endi o'zining ishini ishlaydi deb aytdik. Hem Abu Talib o'rin ustuna yig'la. Endi o'lim shiri bilan shirray boshlaydi. Shundan ko'zda tutib 25 lab kishi deb aytadilar jiyilib Abu Talib yonida so'nggi topqir suylashirga keladilar. Hem endi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda bunda bular ular endi suylaylar Abu Talib endi o'zining ketashagin endi vafot bo'lashagini anglaydi. Hem endi belgili payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni butun yo'qlovchi kishi yo'q ekanligini da anglaydi. Hem payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda tinglab tura, hem endi obisini aytadi: "Ey obim de, men alardan bir so'znigina aytularini talab etamdi. Shulgina kerak menga, butun bir kerak meni." Shunda endi Abu Jahl aytadi: "Bir so'zgina meni de, olaysa de, uni aytirmiz de, aytning de so'z de." Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadi: "La ilaha illalloh Muhammad rasululloh" deb aytdingiz de. Tegilar endi qullar shava boshlaylar, yo'q deb tinglamasga tirishalar, tegi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni eshitmasga tirishalar. Ham bu endi ko'rsata, ular o'zlarining mana shu teskarliklarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shab bo'lmasin, Alloh taolo qo'shgan shab bo'lmasin, bizgina haqli degan mana shu teskarliklarida qolalar. Qizg'anishga qarshi deb aytadi, chunki butunisida odam bolasi. Butun odam bolasida ul hurmatga ega zot. Ham endi ularning qiyomat kunida jahannamga kiruvida ul bitniq oyanish hal deb aytamiz endi. Ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning payg'ambarligining 10-yilin qayg'u yili deb ataylar. Mana shu ikki voqea bilan bir ortliq kelgan ikki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning zo'r sirdashchisi ham endi yordamchisi vafot bo'ladi. Oralarında endi 2-3 oy deb aytadilar. Birinchisi Abu Talib. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning kichkina vaqtdan tarbiyaga olgan 8 yoshdan olib shu vaqtga qadar qoldirmagan, ko'pmi o'zining umri bilan endi qurbon etib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni saqlab, yoqlab yurgan kishi ul vafot bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning yoniga kira. Kelalar Abu Jahl ham tag'in bir ikki mushrik. Ham endi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadi: "Abi de, la ilaha illalloh Muhammad rasululloh debgina aytdi qiyomat kunida de, men sening uchun shafaqat qilarman" de. Chunki hadis bor, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadi: "Abshiru va bashiru man wara'akum annahu man shahida la ilaha illalloh dakhala al-jannati." Bu hadis muxlisan biha deb aytadi, sodiqan biha deb ta'kidlaydi. Ya'ni hadisning ma'nosi suyunungiz ham o'zingizdan so'ng keluvchilarni suyundiringiz. Kim diye ixlos ravishda, yoki to'g'ri ravishda la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deb aytadi, u jannatga kiradi. Ham endi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Abu Talibga taqdim etdi shu so'zni. Ayt, shunigina ayt de, qiyomat kunida shafaqat qilarman senga de. Chunki Abu Talibning endi qilgan izgiliklari bizningki bilan shog'ishtirliqdir. U shul qadar ko'p ham ul bulay qaraganda shul hali masshtabli izgiliklar qilgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning o'zina yordam etdi umr bo'yi. Ham endi Abu Jahl aytdi: "Ey Abu Talib, alla sende Abdul Muttalibning dinini qoldirasizmi?" dedi. Ya'ni ota bobalaring dinini qoldirib shu murtad bo'lib ketirsinmi dedi. Ham mana bunda qizg'anishga qarshi Abu Talib o'zining eng zo'r xatosini yasay shu dunyoda. U aytdi: "Men ota bobolarimning dinida qolaman" dedi. Ham endi uzoqda o'tmay, ko'pda o'tmay ul vafot bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdi: "Menga kelganda de, men Alloh taolo degancha qadar de, sening uchun g'afur so'rarman" deb chiqib ketadi. Ham endi Alloh taolo uzoqda o'tmay tiya. Shunlabda Alloh taolo aytadi payg'ambarga de, jahannam ahllari uchun ularning endi qoya borib ilagulari belgili bo'lg'achdi, ular uchun tavba istig'for qilarga yaramaydi. Ham endi aytilar Ibn Abbosdan keltiriladi deb aytilar, ul kela payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yonina ham aytadi: "Ne uchun sen ey Alloh elchisi sallallohu alayhi vasallam Abu Talibni yo'qlab chiqmading" de. Ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadi: "Agarda men bo'lmasam de, uni jahannamning tubina irg'itirlar edi" de. Ul de jahannamning eng ustunda de, ham aning de oyoq tomonlari ostına o't kelib turdi. Ham shuning sababli endi aning tegi millari qaynab turdi. Mana bu ham mana shulay deb g'azablangan kishi de, bu jahannamdagi eng yengil g'azab kishi ular de, bu menga eng og'ir g'azab kelgandir deb. Alloh saqlasin.
Һәм монда Касас сүрәсеннән аят иңә дип әйтәләр инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Раббыбыз Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннәкә ла тәһди ман ахбабта, валакинналлаһа яһди ман яша." Дөреслектә син, эй Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм, үзең яраткан кешене, үзең теләгән кешене мустақил рәвештә дингә китермәссең ди. Ләкин Аллаһ Тәгалә кемне теләсә шуны дингә китерер ди. Менә кемнең лаеклы икәнлеген Аллаһ Тәгалә яхшырак белә. Менә бу инде Абу Талиб мисалында күрә. Шуңа күрә бүгенге көндә без, әлхәмдүлилләһ, мусульманнар булып йөрибез, мусульманнар рәтендә йөрибез. Бу безгә инде Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән зур ниғмәт икәнлеген онытырга кирәкми. Һәр даим Аллаһ Тәгаләгә шөкер итеп торырга кирәк. Шушы зур ниғмәтебез, иман, зур ниғмәтебез ислам дине өчен. Һәм бу инде Рамазан айында була дип әйтәләр бу вакыйга, беренче вакыйга. Икенче вакыйга шушы 2-3 айдан дип килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормыш иптәше Хадижа радиллаһу анха вафат була. Хадижа инде ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормышында зур роль уйнаган хатын-кыз. Ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең беренче хатыны. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең Ибраһим улыннан башка бөтен балаларын Хадижа анабыз радиллаһу анха тапты. Хадижа анабыз иң беренче Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә иң дөрес сүзләрне әйткән шәхес. Иң беренче ислам динен кабул иткән шәхес. Иң авыр вакытларда да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең терәге булып торды. Һәм инде Хадижа анабызга бу вакытта әйтәләр инде 65 яшь иде дип. Һәм инде кыямәт көнендә иншалла ул шушы инҗедән булган шушындый үй бирелер аңа иншалла. Бу инде аның дәрәҗәсен ассызыклап күрсәтә торган әйбер. Һәм Җәбраил алейһиссәлам да килгәндә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм кырына шушы хәр сиңа Хадижа килер дип аңа сәламнәрне әйтеп, шушыны сүзләрне әйтеп калдырган була. Менә шу ике вакыйганы санаулы көннәр генә айыра. Һәм менә бу ике кешене югалту Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә билгеле нык тәэсир итә. Һәм шушыннан соң инде Әбу Талиб үлгәннән соң бигрәк тә ниләр мөшрикләр, алар бейдән ычкынган этләр күп Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә ябырылалар. Алар уялып тормыйлар Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмне рәнҗетүдән. Һәм инде Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм өенә кайтып кергәч, ул әйтә торган булган: Әбу Талиб исән чакта миңа булай итеп зулым кылучы юк иде дип. Һәм буны Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шушы елы кабатлап китәбез, ул кайгы елы дип атала. Менә шу зур сынаулар килү сәбәпле. Һәм монда туктап китәргә кирәк. Менә шушындай сынаулар килгәндә дә ничек итеп мөселманнар диннәрен, иманнарын саклап кала алдылар? Ничек итеп алар сабыр итеп кала алдылар? Әлбәттә, моңа инде берничә сәбәп бар. Иң беренчесе ул иман. Иман кешенең күңеленә кереп урнашкач, ул дөньядагы килгән бөтен мәшәкать аңа шушы көчле ташу вакытында, көчле агым вакытында, агым өстенә, шу дулкыннар өстенә җыелган күбек кебек кенә тоела ди. Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә. Күбеккә килгәндә ди, ул бу дөньядагы һәрбер файдасыз әйбер кебек юкка чыгар ди. Әмма кешеләргә файда китерә торган әйбер ди, дөньяда калыр ди. Һәм инде димәк иң беренче сәбәп ул инде мөселманнарның иманнары. Алар аңлыйлар, бу дөньяда килгән сынаулар ул бөтенесе дә үтәчәк. Ләкин инде кешене зуррак сынаулар көтә һәм ул кыямәт көнендә. Шул менә бу кыямәт көненең сынауларын уйлап, һәм инде кыямәт көнендә алачак әҗерне уйлап, савапны уйлап, алар сабыр итәләр. Икенчесе, әлбәттә, ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Ул үрнәк булды, ул мисал булды. Аның инде шәхсияте камил булды. Һәм инде хәтта душманнары да аны инде хөрмәт иттеләр. Әбу Җәһлнең сүзләрен Гали радиллаһу анһу китерә. Ул әйтә торган булган. Әбу Җәһл бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмне күргән, әйткән: "Без сине ялганга чыгармыйбыз" ди. Ләкин без син алып килгән әйберне ялганга чыгарабыз ди. Ягъни Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең ышанычлы икәнлегендә берәүнең дә шиге булмый. Ләкин ул сөйләгән Коръәнне, ул алып килгән динне ялганга чыгаралар. Аллаһ Тәгалә аят җибәрә. Иннахум ла юкәззибунка валакинназ-залимина биаятиллаһи яҗхадун дигән мәгънәдәге аят. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә әйтә: "Эй Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм ди. Булар ди, сине ялганчыга чыгармыйлар, ялганда тотмыйлар ди.
Lakin bu zalimler Allah Teala'nın ayetlerini de yalganga çıkarırlar diye. Allah Rabbimiz her başkalarımızdan iman, tevfik, hidayet, istikametlerini nasip eylesin.